أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Барлык галәмнәребезне, җир ва күкләребезне юктан бар кылып, һәм шунда булган мәхлукларны, шул хисаптан безләрне дә тәрбия кылып торучы булган, безгә биргән нигъмәтләренең очы кырыена чыгып булмаган зат, кыямәт көннең бердән-бер хуҗасы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең бер үзенә генә күңелләребезнең түрләреннән чыккан ихластан булган Хәмд сәнәләребез, мактау улуклауларыбыз даим безнең тарафтан ирешеп торса иде. Һәм дә шулай ук сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның рух шәрифенә, аны чиксез яратудан күңелләребезнең түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез дә шулай ук даим безнең тарафтан ирешеп торса иде. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә ушбу биек затның шәфәгатенә ирешергә насыйп әйләсен. Һәм гомерләребезне дә я Раббым шушы шәфәгатькә лаеклы гамәлләр белән үткәрсәк иде. Шулай ук дуа сәламнәребез пәйгамбәребезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча анбия һәм мөрсәлимнәргә, кыямәткәчә аларга изгелектә йөрүчеләрнең рух шәрифләренә һәм һәрберебезнең мөселман кардәшләрем дуга өмет итеп ятучы, biz дуга тиешле булган арвахларыбызга да ирешеп, алар да сөенеп, шатланып, бездә разый булып калсалар иде. Аллаһ Тәгалә шушы дин юлында булуыбызны, ислам динендә яшәүебезне дәвамлы кылсын. Ниндидер сәбәпләр белән белеп белмичә ялгышып киткән, адашып киткән вакытларыбыз булса, Аллаһ Тәгалә шушы бердән-бер дөрес яшәү юл булган ислам диненә үзебезне гел күндереп, шушы туры юлда яшәп үтәргә тормышыбызны Аллаһ Тәгалә гел үзенең рәхмәтләрен, ярдәмнәрен ирештереп торса иде. Мөселман кардәшләрем, менә бүген вагазымда мин бик тә мөһим бер мәсьәләне карап китмәкче булам. Ул безнең гамәлләребезне кылганда шушындагы ниятнең урынын карап китмәкче булам. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисе бар бу ният турында, һәм бүтән шушы ислам динендә билгеле булган улуг хадис китапларында бүтән галимнәр бу хадисне иң беренче хадис итеп куялар китапның башында һәм шуны аңлаталар. Һәм без шушы хадискә нигезләнеп ниятне аңлатып, ниятнең безнең тормышыбызда, шушы динебездә урынын карап китмәкче булам. Аллаһ Тәгалә ярдәмчем булса иде, дөрес итеп аңлатырга, дөрес сүзләр табырга, Аллаһ Тәгалә тел ачкычлары биреп дөрес аңлатырга насыйп әйләсен. Инде бу вахазыбызны тыңлаган кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә ачык зиһен белән тыңлап, шушы очрашуыбыздан һәрберебез үзенә бер файда алса иде, һәм шушы очрашуыбыз сәбәпле тәкъвалыкларыбыз артып, иманнары ныгыса иде. Һәм дә тагын да күбрәк шул сәбәпле тормышта изге гамәлләр кылучылардан булсак иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтте, мукаллафләрдән садир чыгучы булган, мукаллафләрдән дигән җавап бирә торган гамәлләр. Чөнки безнең гамәлләре төрле гамәлләребез бар. Кайберләре өчен без җавап бирәбез, кыямәт көндә соралачак. Менә шундый гамәлләр турында сүз бара. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, җавап биреләчәк шушы гамәлләрнең мөхтәбәр булулары, дәрәҗә ва мәртәбәләре адәмнәрнең ниятләренә күрәдер. Һәм кешенең үз гамәле бәрабәренә булган өлеше нияткә карап буладыр диде. Ягъни безнеңчә аңлатканда, бүгенге тел белән әйткәндә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, менә шушы без җавап бирә торган гамәлләребезнең, кылган гамәлебезнең Аллаһ Тәгалә игътибар итеп аны кабул итүе, әҗр савапка китерүе шушы гамәлебезнең фақат аның ниятенә карап була икән. Ягъни без гамәлнең үтәлешенә игътибар итәбез. Аллаһ Тәгалә иң беренче шушы ниятенә карап бәя бирәчәк икән. Һәм хадистә дәвам итеп әйтә, Аллаһ Тәгалә һәм Расулының ризалыгын ният итеп Мәдинәгә хиҗрәт итүчеләргә Алла ва Расулы өчен яки берәр хатынны никах кылу нияте белән хиҗрәт итеп Мәдинәгә баручыларның өлешләре үзләренең дөньяви максатларына җитү яки шул хатынны никах кылудан гыйбарәт булыр диде. Без әле бу хадисның ни өчен әйтелгән вакыйгасын карарбыз. Ягъни шушы хиҗрәт гамәле монда телгә алына. Шушы кем хиҗрәт гамәлендә катнашкан кешеләр нинди ният белән бу гамәлдә катнаша, ниятенә күрә шушы бүләкне алырлар диде. Кем Аллаһ ризалыгын өмет итеп хиҗрәт кылса, бу Аллаһның ризалыгын алыр, әҗр савабына ирешер. Кем башка максат белән, монда инде бер шушы хатынга никах кылу максаты белән хиҗрәт кыла бер ир кеше, ул шул хатынга өйләнер диде. Дөреслектә бу хадис исламның терәге дип аталучы хадисләрнең берсе. Ул диннең нигезе, хөкемнәренең берсен үз иченә ала. Зур галимебез Абу Дауд әйткән хадис галиме буенча, чынлыкта эшләрнең нияткә карап бәйләнүе турындагы хадис исламның яртысын тәшкил итә. Чөнки дин яки ачык, яки яшерен була ала. Ачыгы гамәл өлеше, яшерене ният. Дөрестән дә һәрбер гамәлне кылабыз,
Аның тышкы күренеше бар, без ансын күрәбез, тоябыз, һәр гамәлнең үтәлеше бар. Һәм без күрмәгән өлеше бар, ул ниндидер ният белән кеше бу гамәлне кыла. Төрле ният белән кылган. Гамәл бер үк төсле, ләкин шул гамәлне кылган кешеләрнең бу гамәлне кылыр алдыннан ниятләре төрле булырга мөмкин. Шуңа күрә Абу Давид әйтә, менә бу һәр гамәлнең ярты өлеше ният, ярты өлеше шушы үтәлеше, гамәл үзе диде. Шуңа күрә менә бу ният турындагы хадис диннең ярты өлешен үз иченә ала диде. Имам Әш-Шафиғи шулай ук зур галимебез, мujtahid галимебез, үз заманында яшәгән, бүген бер мәзһәбнең җитәкчесе. Эшләр ниятка карап билгеләнүе турындагы хадис гыйлемнең 3/1 тәшкил итә диде. Ягъни тегесе Абу Давуд әйтте, исламның яртысын диде. Абу гыйлемгә бәйләп әйтә. Ягъни бөтен ислами гыйлемнең 3/1 тәшкил итә диде. Чөнки бәндә нәрсәне дә булса, йөрәк, тел, әгъзалар ярдәмендә генә таба ала. Шулай итеп, йөрәктә барлыкка килә торган ният әлеге өлешнең берсе булып тора, аңлатты һәм менә шундый зур бәя бирде нияткә. Менә шуңа күрә дә галимнәр әлеге хадисне китапларының хезмәтләренең башына куярга яратканнар. Моның максаты гыйлем алучы кешенең ниятен Аллаһ ризалыгы өчен генә гыйлем алуга, изге гамәлләр кылуга юнәлдерүдән гыйбарәт. Пәйгамбәрнең әлеге хадисне вагыз вакытында әйтүе дә аның әһәмиятле икәнен күрсәтә. Шулай ук ниятнең әһәмиятен аны аңлатканда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең ислам динендә бәндәнең гөнаһларын юкка чыгаручы хиҗрәт гыйбадәте мисалын куллануы да күрсәтеп тора. Ягъни ниятнең дәрәҗәсен аңлатканда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм хиҗрәт мисалын кулланды. Бу хиҗрәт кылу ислам динендә бик зур дәрәҗәләргә китерә торган гамәл. Мәгәр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Амр бин Әл-Ас риваят иткән бер хадисендә аңа әйтә: "Я Амр ди, син белмисеңме, ислам кешенең шуңа хәтле булган гөнаһларын юкка чыгара" диде. Ягъни без беләбез, кеше исламга килгәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер хадисендә әйтте, кеше ислам диненә килсә диде, шул сәбәпле Аллаһ Тәала аның шул көнгә хәтле кылган нинди генә гөнаһысы булса да, бөтенесен юкка чыгара диде. Ягъни анадан туган бала шикелле кеше пак була. Бер гөнаһысы калмый, менә кайчан кеше исламга баса. Аннан соң хадисендә дәвам итте, аннан соң инде диде, гамәлләргә бәя бирә башлый. Әгәр дә бер изгелек кылса, ул аңа 10 тапкыр арттырып әҗер савап бирә, бер гөнаһ кылса, бер гөнаһка бер җәза була диде. Ягъни бу хадисендә мин әле китергән шушы исламның төп нәрсәсен аңлата, ягъни исламга килү белән кеше беренчедән бөтен гөнаһысы югала, һәм шул мизгелдә һәр гамәле менә шулай бәяләнә. Ягъни бер изгелек кылса, Аллаһ Тәала рәхмәте белән ул 10 тапкыр арттырып безгә әҗер савап бирә, бер гөнаһ кылсан, бәясе бергә бер була. Һәм хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм дәвам итеп әйтә, икенче, шулай ук гөнаһларны юкка чыгара торган гамәлне китерә, хиҗрәт кылу шуңа хәтле булган нәрсәләрне, бөтен гөнаһларны шул исәптән, исламда иң зур гөнаһлардан булган күфрлек һәм ширк гөнаһларын да Аллаһ Тәала юкка чыгара. Ягъни 3 нәрсә менә кешенең гөнаһларын юкка чыгаруга сәбәпче була. Беренчесе исламга килүе, исламга килгән вакытта, икенчесе хиҗрәт кылу сәбәпле. Без инде соңыннан хиҗрәтнең мәгънәсен аңлатырбыз, тирәнрәк аңлатып китәрбез. Бу хадистан biz шуны гына истә калдырыйк. Менә икенче нәрсә хиҗрәт кылу. Аллаһ юлында шушы яшәү урынын алыштыру, Аллаһ ризалыгын өмет итеп, бу гөнаһларны юкка чыгаруына килә икән. Һәм өченче нәрсәне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм хадисендә әйтте, хаҗ кылу диде. Шуңа хәтле булган нәрсәләрне юкка чыгара диде. Монда да шартлары бар инде. Хаҗга барып кайттым да, бөтен гөнаһларым юылды түгел. Әгәр дә без шушы хаҗның бөтен шартларын үти алсак, бу бик авыр. Әгәр дә хаҗ кабул булса, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, кабул булган хаҗның бәясе ул җәннәт диде. Шуңа күрә, әгәр дә без тырышып шу хаҗлар кылсак, хаҗ кылу сәбәпле Аллаһ Тәала бөтен гөнаһларыбызны ярлыкарга, анадан туган бала кебек хаҗдан кайтырга мөмкин. Менә бу хадистә безгә кирәклесе хиҗрәт кылу дигәндә, бу нәрсә мөселманнарның дини бурычларын үти алмаган урыннарыннан шуны эшләп була торган урынга күчеп китүләре күз алдында тотыла. Ислам тарихында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында без мөселманнарның 3 тапкыр хиҗрәт кылуын беләбез. Ягъни мөселман кардәшләрем, менә бүген дә дөньяда бик күп мөселманнар бар, төрле илләрдә яшиләр. Кайбер илләрдә мөселманнар күп, анда ислами законнар белән яшиләр. Әсселек мөселманнар ниндидер башка тәртипләр белән яшәгән дәүләтләрдә яшәргә туры килә. Шуңа күрә шундый вакыт булырга мөмкин, әгәр дә бу җирлектә сине намаз укудан тыйсалар, сине хатын-кызларны киенеп йөрүдән тыйсалар, синең ураза кылуыңны тыйса, төп гыйбадәтләрне кылуыңны тыйсалар, каршылык китерсәләр, динең өчен эзәрлек ләсәләр, монда башка юл калмый. Син монда калсан,
Динеңне ташларга мәҗбүр буласың. Менә шундый шартка куйсалар, бу вакытта мөселман кеше һиҗрат кылырга тиеш, күчеп китәргә тиеш. Динен саклау өчен үти Алла торган җирләргә күчү фарыз була. Күчмисен икән, харап булдың. Җәһәннәмгә дучар буласың. Шуңа күрә бу менә шундый вакытта мөселманнар өстенә фарыз булып төшә торган бурыч. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям вакытында да менә Мәккәдә яшәү мөмкинлеге авырайгач, мөселманнарны эзәрлекли башлагач, иң беренче Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шушы Эфиопиягә һиҗрат кылдыра, анда 2 тапкыр һиҗрат кылалар. Монда инде иң беренче менә шу кол булган мөселманнарны, чөнки эзәрлекли башлыйлар ислам диненә килгән кулларны, шушы түбән каста кешеләрен, аларның яклаучысы юк, аларның дәрәҗәләре җәмгыятьтә түбән. Шуңа күрә бөтен кешеләрне эзәрлекли диненнән тыя. Шушы вакытта беренче Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шушы кешеләргә һиҗрат кылырга боерды. Алар әкренләп Эфиопиягә күчтеләр. Инде соңыннан менә бу әле дәрәҗәле Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шикелле кешеләргә алар инде мондый зур зыян китерә алмады. Алар яшәде һәм җитте шундый вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бөтен мөселманнарга күчерә курсы, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямнең үзен үтәргә ният кылдылар. Шунда фарыз булды, бөтенесе һиҗрат кылды. Шулай ук ниятның күркәмлеге, әһәмияте Коръән Кәримдә дә чагылыш тапты. Аллаһ Тәала әйтә бер аятта Ан'ам сүрәсендә: "Аның ризалыгын өмет итеп, иртән һәм кичен Раббыларына дуга кылучыларны яныннан кума" диде. Ягъни бер пәйгамбәребезнең шундый шелтә йөзеннән әйтелә, монда Аллаһ Тәала әйтә: "Аның ризалыгын өмет итеп, ният кылып, иртән һәм кичен Раббыларына дуга кылучыларны яныннан кума" диде. Монда гамәле бар, Раббысына дуга кылучы. Бу бик зур гамәл, ләкин монда Аллаһ Тәала әйтте, нияте Аллаһ ризалыгын өмет итеп ниятләгән кешеләрне кума диде. Шуңа күрә монда ният зур урын икәне менә бу аятта да күренә. Икенче бер җирдә: "Әгәр алар икесе дә дуслашуны теләсәләр, Аллаһ аларны дуслаштыра" Ниса сүрәсендә әйтте. Монда икесе дә теләсәләр дигән, теләк дигәндә ният күз алдында тотыла. Ягъни Аллаһ Тәала кемне дуслаштыра? Ниятләре булса, дуслашам дигән ниятләре бар икән, дуслаша. Димәк, ният мондый вакытларда зур урын алып тора. Иң мөһим урын. Ният бар икән, дуслаштыра. Нияте юк икән, дуслаштырмый. Тәбүк сугышы вакытында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән: "Дөреслектә Мәдинәдә шундый кешеләр бар. Сез нинди генә юлдан барсагыз да, нинди генә үзәнне үтсәгез дә, алар сезнең белән" диде. Кешеләр алар Мәдинәдә булуларына карамастанмы дип сораганда, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Әйе, чөнки аларны Мәдинәдә җитди сәбәп тоткарлады" диде. Ягъни Мәдинәдә калган кешеләр сугышка баручылар кебек әҗир алачаклар. Чөнки аларның ниятләре изге булган. Сугышка бару иде, ниндидер сәбәпләр белән алар шушы сугышка бара алмады, ләкин ниятләре булу сәбәпле алар шушы сугышка бару гамәленең савабына ирешү турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям белдерде. Инде Табук сугышы вакыйгасы ул бик зур вакыйга. Ислам динендә Византия армиясенә каршы оештырылган бу поход иде. Бу шундый вакытта җәй көне иссе вакыт, бакчада җимешләр өлгергән. Бу вакытта гараплар көндез чыкмыйлар. Шушы җимешләрнең күләгәләрендә генә, бакчаларның күләгәләрендә яталар, хәл алып, су эчеп. Шушындый авыр вакытта сугышка барырга кирәк булды. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям җихад игълан итте. Бу зур вакыйга. Монда инде мунафиклар бармаска тырышып калдылар, чөнки бит инде үлем белән тиң. Әзерлек юк, фәкыйрь вакытлары, сугышка тиешле әзерлек, ерак юл үтәсе бар, айлар буе иссидә, һәм монда исән кайтуы икеле. Һәм әлбәттә Аллаһ ризалыгын өмет итмәгән 200 кешеләр монда төрле сәбәпләр табып калды, ялганлап калдылар. Шулар арасында бик тә барырга теләп, ниятләре изге иде, күңелләре. Сугышка барасылар килде, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аларны калдырды. Сәбәпләре бар иде. Һәм алар моңа үкенде бара алмаганна. Бу хадистә шул кешеләр турында әйтә. Шуңа күрә менә бу вакытта инде бу сугышка бару башка сугышлар алай түгел иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям җихад игълан итсә, ниндидер бер күләмдә кешеләрне җибәрә, әзерлекле, ләкин менә бу сугышка, Табук сугышы, анда бик зур гаскәр иде, 200 меңләп, бик зур көч, Византия империясе иң көчле дәүләтләрнең берсе иде, һәм шуларга каршы мөселманнарны сугышка чакырды Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм барырга тиеш иде, бөтен мөселманнарга да бу фарыз кылынды ул вакытта. Инде шулай ук башка сугышларга барганда алдан әзерләнү була иде, мөмкинлекләр бар иде. Монда инде коры юл була, бу вакытта хайваннар җитешми, хайваннар ябык, кайберләре үлә, шундый авыр вакытта сугыш игълан ителә. Финиклар өлгергән вакыт, бик күп садакалар бирүчеләр була, кешеләр соңгы малларын бирәләр, шушы сугышка әзерләнә иманлы кешеләр. Һәм әйткәнемчә, инде ялган сәбәпләр табып, мунафиклар барсы да бармыйча кала. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аларны белә, ялган сәбәп тапкан инде, ләкин калдыра.
Шулай ук инде монда тукталып тормыйсыз. Бер өч мөселман да хисләренә бирелеп, бер нинди сәбәпсез кала, ләкин алар соңына бик каты үкенәләр, тәүбә кылалар һәм бик күп авырлыклардан соң Аллаһ Тәгалә аларның тәүбәләрен кабул кыла. Шулай ук сәбәпләр белән калучы мөселманнар да була. Бик барга телиләр. Авыру, картлык, фәкыйрлек сәбәпле кайбер кешеләрне калдыралар. Чөнки авыру кеше шундый истедә ризык юк, ишәргә юк, сәфәр үтәсе бар, авыру кеше моны күтәрә алмый. Барга тели, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям мондый кешеләрне алмый, калдыра. Тегеләре мунафиклар бер сәбәпсез ялганлап калалар. Өч мөселман сәбәпләре булмаса да, шушы нәфсләренә ияреп ялгышып калалар. Инде менә бу барга теләгән кешеләр җылап киләләр. Яки карт кеше мондый җирак сәфәргә бара алмый. Фәкыйр кеше, аның барырга үзе фәкыйр, аның коралы юк, аның аты юк, ул бер нәрсәне әзерләй алмый фәкыйрлек сәбәпле. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аларны шундый калдырган кешеләр дә була. Барырга теләп, бик тә теләп, бара алмыйча шушы сәбәпләр белән калган кешеләр турында Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Менә бу авыру сәбәпле, картлык сәбәпле һәм маллары булмау, фәкыйрлек сәбәпле, шушы юлга әзерләнмәү сәбәпле бара алмыйча калган кешеләрдә бармауларында гөнаһ юк ди Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә ул кешеләрнең күңелләре Аллаһка карата һәм Пәйгамбәргә карата ихлас булса, ягъни менә бу сәбәпләре бар, фәкыйр, мискин, карт, авырту сәбәбе дә бар. Күңелләрендә алар барга ниятли, ихластан Аллаһка карата, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга ихлас, телдә генә түгел, ниятләре мосын Аллаһ Тәгалә генә белә, ихлас булсалар, аларда гөнаһ юк ди. Һәм шулай ук гөнаһ юк, кемнәргә синнән барырга, шушы утырып баруга хайван сорап килделәр. Мин дә барыйм, миңа да хайваннар бир, фәкыйр кешеләр килде. Син аларга бармыйсың дип кире борып җибәрдең, аларда да гөнаһ юк бармаларында. Ул кешеләргә дә гөнаһ юк диде Аллаһ Тәгалә. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да аларга бирергә хайваны юк иде һәм аларга әйтте: "Мин сезне утыртырга, миндә хайван юк" диде. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шулай дип әйткәч, алар сине күзләрендә яшь белән җылый, бик борчылган хәлдә кайтып киттеләр ди. Һәм үзләренең шушы Аллаһ юлында шушы сугышта катнаша алмаулары, шушы сәфәргә мал белән ярдәм итә алмаулары сәбәпле алар бик кайгырдылар ди. Мондый кешеләрдә гөнаһ юк ди Аллаһ Тәгалә. Һәм менә шушы сугыштан җиңү белән кире әйләнеп кайтканда Мәдинәгә якынлаш Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям менә бу хадисне әйтте. Бөтен мөселманнар каршына җыйналып, күз алдына китерегез. Тегеләре авылда, өйдә калды, бара алмады. Бу авыр сәфәрнең бер генә авырлыгын да тоймады. Тегеләре ничә ай буе ачлыкта интегеп, аяклары ярылганчы йөреп, шушы авырлыклар күреп, кайберләре һәлак булды, яраланды, авырдылар. Шушы мәшәкатьләрне үтеп, шуны юл үтеп кайтты. Өйләренә якынлаш, шунда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте. Дөрестлектә менә шушы кешеләр турында әйтте. Коръәндә аятта әйтелгән кешеләр турында. Барырга теләде, ниятләре яхшы иде. Барырга телиләр, менә бу сәбәпләр белән калмады. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, сәбәп белән калган мөселманнар турында шушы өстәге сүзләрне әйтте. Алар өйдә утырсалар да диде, сезнең белән бу авырлыкларны күтмәсәләр дә, сез үткән кыенлыкларны үтмәсәләр дә, аларга да шул ук сәбәп була диде. Ягъни буларыннан барганнарның нияте дә бар иде, мөмкинлекләре булып, алар шушы авырлыкның гамәлен үзендә кылдылар, хиҗрат гамәлен. Буларга аңлашыла савап. Аллаһ Тәгалә әйтте, нияте бар тегеләрнең, гамәле юк. Аларга да шул ук савап диде, ниятләренә күрә. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, менә ният ислам динендә иң төп өлеше. Нияттә ялгышасың икән, гамәл булса да, бу гамәл кабул ителми. Ният төп өлеше. Кайбер вакытта нияте бар, гамәле булмаса да, Аллаһ Тәгалә ниятенә күрә шушы гамәлне кылмасын да, шул кылган савабын бирә. Шуңа күрә ниятләребезгә бик тә игътибарлы булырга кирәк. Инде хадиснең тарихына тирәнрәк килгәндә, без баштагы хадисне шушы хиҗрат мисалы белән китергәндә ният турында. Ибн Мәсгуд әйтте, безнең арабызда Умму Кайс дигән хатынга өйләнергә теләгән кеше бар иде ди. Ләкин ул хатын тегесен күчеп килмәсә, аңа кияүгә чыгудан баш тартты. Ягъни Мәккәдә вакытта бу ир кеше бу хатынга бик тә шушындый күзе төште, әйтте, миңа кияүгә чык дип, ул хатын әйтте, әгәр дә хиҗрат кылсам Мәдинәгә, мин сиңа кияүгә чыгам. Хиҗрат кылмасан, бармасам Мәдинәгә, мин сиңа кияүгә чыкмыйм диде, шарт куйды. Шуңа күрә ул кеше күчеп килде һәм аңа өйләнде Мәдинәгә күчкәннән соң. Аннары без аны Умму Кайсның күчеп килүчесе дип атый башладык диде. Кушамат такканнар шундай. Моның хиҗраттан асыл максуды Расулуллаһ хузурында туры түгел, бәлки шул хатынны үзенә алу иде. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям моның ниятен белгәннән соң шушы без укыган хадисне кешеләргә җиткерде. Хадистә Мәдинәгә хиҗрат итү кебек хас бер гамәл зикр ителсә дә,
Мақсуды исә гомуми булып, һәрбер гамәл кирәктән гамәле, кирәктел гамәле булсын, әс вә кирәк күп булсын, нияткә карап йөрүне бәяләнәчәген Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям белдерде. Ягъни мисал итеп бу хадистә хиҗрәт кылуына китерсә дә, ләкин инде бөтен гамәлгә дә кагыла. Бу хадис бөтен гамәлләргә карата белдерелде. Һәрбер гамәл тел белән булсын, тәнебез белән булсын, сүз белән, любой гамәл диде, ниятенә карап бәйләнәчәк диде. Ният бузык булса, гамәл дә бузык. Ният төзек булса, гамәл дә төзек һәм игътибарга алыначак. Бу урында гамәлләрнең төрләре турында аңлатып китү урынлы булыр. Кеше гамәлләренә игътибар белән карасак, үзенең ике даирәдә яшәгәнлеген күрә кеше. Ягъни менә безнең туганнан алып үлгәнче без нинди дә булса гамәл, туу безнең белән булган гамәл, без монда катнашабыз, үзе ихтыярсыз булса да, үлү гамәле, соңгы гамәлебез, монда да без ихтыярсыз катнашабыз. Шуның шикелле менә шу ике гамәл арасында тормыш дәвамында безнең тормышыбыз гамәлләрдән генә тора. Я йоклыйбыз, я басып торабыз, я утырабыз, я эшибез, я сөйләшәбез, я гыйлем алабыз. Һәрбер мизгеле бу гамәлләр. Һәм менә шушы гамәлләрне ике даирәгә бүлеп карарга була. Беренчесе шундый даирә, андагы гамәлләр кешегә ихтыярсыз ирешә. Ягъни бар гамәлләр дә мәҗбүри рәвештә була. Икенчесе шундый даирә, андагы гамәлләрне кеше үзе башкара, ягъни бөтен гамәлләре үз ихтыяры белән эшләнә. Кешенең менә шушы ихтыярсыз ирешә торган гамәлләре беренче даирәдәге үзе ике төрле була. Галәм тәртибе таләп иткәннәре булары нинди? Ягъни туа кеше, аның төсе, җисеме, кыяфәте, су өстендә йөри алмавы, төрле сыйфатлары кешедә булган, буларында без ихтыярлы түгел, без сайлый алмыйбыз. Кайчан тууны да, монсы безнең белән була торган гамәлләр, без бу гамәлләрдә катнашабыз, ләкин моңа тәэсир итә алмыйбыз, моны үзгәртә алмыйбыз, монда безнең ихтыярыбыз юк. Нинди төсле булуыбыз? Бер бездә сайлап алам, минем ничәп кара чәч булсын, дөньяга килгән сары чәч булсын, ягъни зур гәүдәле булыйм, ир кеше булыйм, хатын кыз булыйм, кыяфәтне сайлый алмыйбыз, ниндидер булмаган сыйфатларны үзебезгә ала алмыйбыз. Аллаһ Тәала бу гамәлләрдә безне катнаштыра, ләкин безнең монда ихтыяр юк. Шул ук ихтыярсыз гамәлләрнең икенче өлеше, икенче төрлесе бар. Галәм тәртибе таләп итми торганы. Ләкин кешегә ул үзе теләмичә ирешә, һәм кеше үзенә килгән бу гамәлне кайтара алмый торган даирә. Ягъни син хайванга мылтыктан атып, ялгыш кешегә тидердең, охотага бардың да, һәм ул үлеп китте. Аварияга эләгеп үлдең. Ягъни монда табигый законнар түгел бу. Монда кешенең тормышында шундый гамәлләр кыла, ләкин бу гамәлдә катнаштың. Бу гамәлне дә бар, ниятен аны үтерүдә түгел иде, ихтыярсыз рәвештә синең белән булды. Ягъни ялгыш аттың да кешене үтердең. Гамәл синең белән булды, ләкин синең ихтыярың юк, бу Аллаһ Тәала тарафыннан мәҗбүр ителеп эшләнде. Шуңа күрә менә бу ихтыярсыз гамәлләр ике төрле диде. Берсе галәмдәге законнар, Аллаһ куйган законнар да катнашу. Монда ихтыярсыз без һәм безнең тормышыбыз дәвамында без катнашабыз, ләкин безнең ихтыярдан башка Аллаһ Тәала шулай кылганга күрә ниндидер гамәлләр була. Инде икенче даирәне карап китик. Кешенең ихтыярсыз даирә эчендә булган шушы гамәлләрнең барысы да каза дип исемләнә ислам динендә. Чөнки аларны Аллаһ Тәала каза итте, хөкем чыгарды, шулай булсын дип. Шул сәбәпле кеше бу гамәлләргә хисап ителми. Ничәп актанны булды, ничәп хатын кыз, ничәп ир кеше булды, ничәп шул вакытта тудың, булар турында да Аллаһ Тәала сорамый. Моны Аллаһ Тәала үзе безгә каза кылды, тәкъдир кылды. Кешегә ул гамәлләрдән чагыштырмача файда яисә зарар ярату яисә яратма булса да, бу гамәлләрдәге яхшылыкны яисә начарлыкны Аллаһ үзе генә белә. Ул гамәл хакында һәм аны галәмгә китерү хакында кеше һичбер нәрсә дә белми. Кешенең бу гамәлне үзенә китерүгә дә һәм үзеннән туктатырга да көче булмый. Аңа бу каза Аллаһ Тәаләдән дип иман китерү кирәк була. Инде икенче без башта әйтеп киткән даирәдәге гамәлләргә килсәк, бу кеше үз ихтыяры белән кыла торган гамәлләр. Менә тормыштагы шушы икенче төркемгә кергән гамәлләре бар, җыйналган, без кылган гамәлләрне. Монсында без ихтыярлы. Әгәр дә без тирә якка карасак, Аллаһ Тәала яраткан мәхлукларны, галәм, тереклек, кешене һәм аларда ниндидер үзенчәлекләр дә бар икәнен күрәбез. Мәсәлән, ут ул гел яндыра. Аллаһ Тәала шундый сыйфат яратты утны. Агачта шундый сыйфат бар, шушы утка салсак ул яна. Бу Аллаһ Тәала билгеләгән агачка шундый сыйфат. Ул кыямәткә хәле шулай булачак. Пичакта кисү үзенчәлеге бар. Бу сыйфаты кайрылган пичак икән, ул һәр нәрсәне кисә. Кешедә инстинкт, нәсел калдыру, табыну, органик хаҗәтләрне, таләпләрне яратты Аллаһ Тәала. Бу һәр кешедә бар.
Һәр кеше нәсел калдырырга омтыла. Һәр кешенең табынасы килә, ниндидер бер үзеннән өстен көчкә сыгынасы килә. Шушы ниндидер авырлыклар булса, кешенең яшисе килә, омтыла, төрле сәбәпләрен кыла. Бу инстинкт выживания, бу һәр кешедә бар. Бер кешедә булып, бер кешедә булмый торган нәрсә, бу безнең сыйфатыбыз, бер үзенчәлегебез. Шулай һәр кешедә органик хаҗәтләр бар. Ягъни тышка чыгасы килә, ашыйсы килә, ичәсе килә, йоклыйсы килә. Бу һәр кешедә бар. Һәм шушы без санап киткән үзенчәлекләрдә, әйберләрдә Аллаһ Тәала билгеле үзенчәлекләрне булдырды. Шушы матдәләрдәге һәм кешенең органик хаҗәтләрдәге, ягъни организм таләпләрендәге билгеле үзенчәлекләр кадар. Моны шулай ук Аллаһ Тәала яратты. Без моны үзебез сайлап алмыйбыз бу сыйфатларны. Мәгълүм бер халәткә кую, үлчәп билгеләп кую дип исемләнә. Кадар дигән сүз. Ягъни кадар дигән сүзнең мәгънәсе. Чөнки Аллаһ Тәала аларның бөтенесендә һәм алардагы үзенчәлекләрендә, ягъни законнарында яратты. Бу үзенчәлекләрне Аллаһның үзеннән башка бер нәрсә үзгәртә дә, аларга тәэсир дә итә алмый. Кеше бу үзенчәлекләр Аллаһ Тәала тарафыннан яратылган дип иман китерергә тиеш. Менә бу да бик мөһим, чөнки бүгенге көндә җәмгыятьтә күпчелек шушы фән нигезләнгән, ягъни менә шушы эволюция ярдәмендә булган һәм телевизордан зур-зур галимнәр чыгыш ясый, менә бер хайван белән таныштыра да, әйтә, шаккатып аның сыйфатларын сөйли дә, менә гасырлар дәвамында алар өйрәнделәр. Аларда шушы сыйфат барлыкка килде дип. Бу ялгыш сүз. Әгәр дә без моңа кушылабыз икән, без иманнан чыгып китәбез. Чөнки иман таләбе бер таләбе. Менә бу үзенчәлекләр, сыйфатлар, бу Аллаһ Тәала тарафыннан яратылган. Менә бу алда әйтелгән үзенчәлекләрне үзендәге булсын, шушы табигый законнарда булсын, законнарның куллануда кеше яхшылыкта да, начарлыкта да кулланырга мөмкин. Шушында Аллаһ Тәала безгә ихтияр бирде. Бу даирәдәге кешенең гамәлләре үз теләге белән була. Мәсәлән, ул йөри, ашый, ичә, теләгән вакытында сәфәргә бара һәм аннан кайта. Шушы үзенчәлекләрен үзе теләгәнчә файдалана. Аллаһ Тәала мондый мөмкинлек ихтияр бирде. Ут белән яндыра, пычак белән кисә, инстинктларын һәм органик хаҗәтләрен теләгәнчә канәгатьләндерә. Монда Аллаһның иреге бар. Буларның барысында кеше үз ихтияры белән эшли. Шул сәбәпле шушы даирәдә башкарган эшләре хакында кыямәт көндә соралачак. Шуңа күрә, мөселман кардәшләрем, әйткәнемчә, туганнар арып үлгәнгә хәтле безнең тормышыбыз гамәлләрдән генә тора. Һәм менә карадык, берсесе бер төркем гамәлләр безнең ихтиярыбыздан башка без бернинди яңа тәэсир итә алмыйбыз. Аллаһ Тәала шулай кылганга, каза кылганга күрә безнең белә була. Бер төркем гамәлләр һәм бер төркем гамәлләрдә без ихтияр белән эшлибез. Үзебез эшлибез ул гамәлләрне. Аллаһ Тәала шулай яратты шушы ихтиярны. Менә бу беренче ихтиярсыз булган өлеше турында Аллаһ Тәала сорамый бездән. Менә кайсында Аллаһ Тәала ихтияр бирде, һәм без үз ихтиярыбызда шушы гамәлләрне тормышта кылабыз. Менә монсы турында гына хисап булачак кыямәт көндә. Шушы гамәлләр мизанга салып үлченәчәк. Инде менә шушы бәндәләрнең ихтияри булган эшләре, гыйлем, ният һәм теләү, куәт дигән өч нәрсә белән тәмам булыр. Чөнки адәм баласы үзе белмәгән нәрсәне ниятли алмый. Ягъни башта белем булырга тиеш, нәрсәдә ният барлыкка килү өчен бер нәрсәгә. Аннан соң ният барлыкка килә. Ният булганнан соң куәт булмаса, мөмкинлек булмаса, ул аны кыла алмый. Менә шушы гыйлем булып, ният кылганнан соң гына ул гамәл башкарыла. Ният юк икән, син ул эшне кылмыйсың. Һәм бу ният кылган нәрсәне башкарырга куәте, мөмкинлеге булмаса, ул аны эшли алмый. Мисал, ишәсе килгән кеше аның дәвасы су икәнлеген белергә тиеш. Башта гыйлем булырга тиеш. Ишәсең килде, әгәр дә син бу гыйлемен юк икән, су янда утырырга мөмкин. Теләгенә су ишәсе килү, теләген нәрсәдер ишәсе килде, шушы хис кузгалды, борчыласың, газап чигәсен, янда су булса да, әгәр дә белмәсәң, син менә су ичкәч, бу халәтен үтәчәк. Син тынычланачаксың икән, белмәсәң, әлбәттә су ичә алмыйсың. Шуңа күрә башта белергә кирәк, су ичкәннән соң аның дәвасы. Шуннан соң, шуны белгәннән соң, ул ният кыла. Тукта, су ичим әле дигән ният барлыкка килә. Һәм әгәр дә куәте, мөмкинлеге булса, суны ичә. Менә бу өч нәрсә булса, гамәл өч нәрсәдән тора. Ягъни бер гамәлне кылганчы, менә ихтияри булган гамәлләрдә башта белем булырга тиеш, аннан соң ният барлыкка килә, аннан соң мөмкинлек, куәт булмаса, шулай ичә алмыйсың. Мәсәлән, ишәсең килде, суны күрдең, су ичәргә ният кылдың, синең мөмкинлегең юк. Син мәсәлән авыртасың, кузгала алмыйсың, бара алмыйсың, куәтең юк, мөмкинлегең юк. Яки янда өйдә бикләнгәнсең, тәрәзәдән күрәсең. Шуңа күрә менә бу куәт, мөмкинлек булырга тиеш, өч нәрсәдән тора һәр бер гамәл.
Менә шушы эш бу гамәл, су ичү гамәле, су ичүбез. Шушы эш нәрсә белән тәмам була. Әгәр дә ният нинди нәрсә дип сорасалар, гыйлем белә, ягъни гыйлем белү сәбәпле бер эшне эшләргә күңел белән теләү кылу дип җавап бирергә була. Ниятне аңлар өчен. Менә шул туган күңелебездәге уй. Ул күңелдәге нәрсә. Теләк барлыкка килде. Менә шул ният була. Шуңа күрә гыйбадәт вакытларында тел белән сөйләү ва укуның мәгънәсе булмас. Ул нәрсәләр ният түгел. Ният урыны күңелдер һәм нияткә караган зарури шарт теләгән, ниятләгән нәрсәне төгәл билгеләү һәм аны башкалардан айыру. Шуңа күрә намазны уку нияте генә җитми, нинди намаз өйләме, икендеме һәм башка укыйсын билгеләргә кирәк була. Ният шарт иде. Килдем дә намаз укырга ният кылдым. Дидең дә бер намаз укыдың. Бу әле ният түгел, ният ачыкламады. Нинди намаз укыйсың син? Нәфил намазымы, ничә рәкъагатлы? Булар бөтенесе ният шушы нәрсәләрне үз иченә ала. Хәзер менә шушы ихтиярлы булган гамәлләребездә ниятның тоткан урынын карап үтик. Безнең ихтияри, ягъни үз ихтияры белән башкарыла торган гамәлләребез 3 төркемгә бүленәләр. Аллаһыга карата итагать итү, фарызларны үтәү, харамнардан тыелу, гөнаһ, харам һәм рөхсәт ителгән эшләр. Беренче төркемгә төрле дини бурычларны үтәү керә. Аларның дөрестлеге һәм әҗере нияткә бәйле. Гыйбадәт кылуның нияте бары тик Аллаһ Тәгаләгә буйсыну гына булырга. Әбу Ханифа мәзһәбенә күрә намаз, руза, хаҗ ва закат кебек асыл нигез булган гыйбадәтләр өчен ният шарт булып тора. Ягъни менә бу гамәлләрнең кабул булуы ният шарт булып тора. Син тордың да ниятләмәдең, ашамадың, ичмәдең, бу ураза булып кабул булмый. Ниятләре Абу Ханифа мәзһәбендә менә бу ният кылырга тиеш буласың. Ниятен юк икән, гамәл дөрес түгел. Ә башкаларга чара булган гыйбадәтләрдә намазның тышкы шарты, фарызы булган тәһарәт кебек ният шарт түгел. Ягъни менә бу төп гыйбадәтләребез безнең ислам дине, намаз уку, роза, хаҗ, менә башка фарыз эшләрдә, башка гыйбадәтләргә шарт булып торган. Буларда ният шарт түгел. Мәсәлән, намаз фарыз, аның нияте дә фарыз. Намаз уку өчен тәһарәтле булырга кирәк. Тәһарәт алганда ниятсез генә барып, онтылып китеп, менә күнеккәнчә син тәһарәт шартларын үтәдең, ниятләмәдең дә, уйламадың да, ләкин шул бүтән шартын үтәдең, син бу тәһарәтең бар. Чөнки монда ният шарт түгел. Ният савапка гына тәэсир итә. Ният кылып тәһарәт алсаң, бу тәһарәт алган өчен савап аласың. Ниятсез барып җуынганда кабатлыйсың икән, бу вакытта тәһарәтле буласың, савабы булмый. Шуңа гына тәэсир итә. Мисал, ният итмичә төзелгән тәһарәт берлә дә намаз уку дөрес була. Әгәр дә инде без тәһарәтне үзендә ният белән башкарсак, бу вакытта намаз савабы берлә тәһарәт савабына да ирешәчәкбез. Шуңа кирәк үзе асыл яки башка гыйбадәтләргә чара булучы гыйбадәтләр булсын, һәрберсенә ният Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешү ниятен без кылырга тиешбез. Нияттән башка гыйбадәтләр игътибарга алынмау сәбәпле ниятне дөрестәү бик әһәмиятле бер нәрсәдер. Ният күңел гамәле булган сәбәпле анда рия, икейүзлек, башка ниятләр катышу булуы мөмкин түгел. Хәтта җәннәт ва тамукка кешенең мәңге калуы ният җәзасы диючеләр дә бар, галимнәр әйтә. Ягъни мөмин кеше җәннәттә мәңге калса, дөньяда вакытында мәңге мөмин булуны ният иткәнлеге ва бер кеше тамукта мәңге ятса, дөньяда вакытта гөнаһлы булып яшәүне ниятләве, сайлавы өчен буладыр. Үкенү, тәүбә кылу, бар гөнаһларны юкка чыгарса, ният юк эшләрне бар итәдер. Димәк, без әле карап киттек ихтияри шушы гамәлләрнең беренче төркемен. Бу Аллаһ Тәгалә карата булган бурычларыбыз, фарыз эшләребезне, андагы ниятнең урынын карадык. Икенче төркем без катнаша торган, бу дөньяда кыла торган гамәлләр төркеме булырга мөмкин. Бу төркемгә караган гөнаһ гамәлләргә килгәндә, аларның хәле ниятка карап үзгәрми. Яхшы бер ният белән харам эшне кылырга ярамый, ягъни ниятка карап гөнаһ яхшы эшкә әйләнми. Моңа мисал итеп, харам акчага мәчет салучыны, башка кеше хисабына ярлыларны ашатучыны, берәр кешенең күңелен шатландыру өчен икенче берәү турында гайбәт сөйләүчене яхшы ният кылып, асылы бидгат булган гамәлләрне кылуы бөтенесе халакәткә китерә. Бу кабул ителми. Мондый гамәлләр барысы да наданлык турында сөйлиләр, чөнки изге ният зулым яки гөнаһ булган нәрсәне үзгәртә алмый. Сахил дигән
Шушы галимыбыз әйткән, Аллаһ Тәала каршында наданлыктан да зуррак гөнаһ юк дигән. Аннан, эй Абу Мухаммад, сиңа нәрсәнең наданлыктан да начаррак икәне мәгълүмме дип сораганнар. Ул әйе дигән, үзеңнең наданлыгыңны белмәү дигән. Чынлап та шулай, чөнки үзеңнең наданлыгыңны белмәүче кеше белем алырга омтылмый. Аллаһ Тәала әйткән, үзегез белмәсәгез, белем ияләреннән сорагыз дигән. Димәк, әгәр дә кеше үз ихтыяры белән гөнаһлы эшләр кыла икән, монда бу эшләрнең ният үзгәртмәү икән. Ягъни беренче төркемдә Аллаһ Тәала каршында булган төп гыйбадәтләребез нияте дөрес түгел икән, Аллаһ ризалыгын өмете нияте юк икән, бу гамәл кабул ителми. Харам эшләрдә яхшы ният белән кылдыңны, начар ният белән кылдыңны, дәрәҗәсен үзгәртми ният. Монда ниятның урыны шулай. Без бүген мондый гамәлләрне күрәбез, шулай бит. Менә алда санап киткән. Шуңа күрә менә мондый нәрсәләрне ният үзгәртә алмый. Харам эшләрне яхшы ният белән кылсаң да, начар ният белән кирсәң дә, ул харам булып кала. Инде 3нче төркем гамәлләрне карыйк, без кыла ала торган, безнең ихтыярыбыз булган. Бу төркемдәге гамәлләргә барлык рөхсәт ителә торган нәрсәләр керә, мубах гамәлләр. Ягъни Аллаһ Тәала монда безгә ирек куйды. Теләсәгез эшләгез, теләмәсәгез эшләмәс. Бу төркем гамәлләр. Нияткә карап, бу төркемдәге гамәлләр өчен бик күп саваплар яки бик күп гөнаһ булырга мөмкин. Чөнки мубах тыелмаганда, кушылмаганда эшләр нияткә сәбәпле гыйбадәт яки гөнаһ булалар. Аларның һәрберсе берничә нияткә ия булалар. Мәсәлән, ләззәтләнү өчен хушбуй сөртү рөхсәт ителгән эш. Монда аңлатып китик, мубах булган. Ягъни шундый гамәлләргә кеше туйганчы ашый ала, эчә ала, йоклый ала, нәрсәдер эшли ала. Моңа ислам дине безгә буйырмый да, тыймый да. Шундый эшләр, булар безнең тормышыбызда күпчелек эшләребезне, гамәлләребезнең күпчелек өлешен тәшкил итә. Шуңа күрә менә монда масында ният мөһим. Менә бу ирекле булган эшләрне ният яки бик саваплы эшкә, гыйбадәткә әйләндергә мөмкин. Яки шул гамәлне бузык ният белән кыласың икән, син гөнаһка батырга мөмкин. Димәк, истә калды. Беренчесе фарыз эшләрдә беренче төр гамәлләр бар. Аллаһ Тәала мәҗбүр ителгән. Монда ният юк икән бу гамәлләрдә. Аллаһ Тәала кабул итми. Икенче төркем харам эшләрдә шулай ук ният мисына бөтенләй тәэсир итми. Харам эшләр нинди генә яхшы ният белән, начар ният белән эшләнсен, гөнаһ булып кала. Өченче ирекле булган. Бу күпчелек безнең гамәлебезнең үз иченә ала. Бу эшләр нияткә карап үзгәрә икән, мөселман кардәшләрем. Шуңа күрә, әгәр дә тәмле ис килсен дип хушбуй сөртү, бу асылда ирекле гамәл. Моның өчен савап та, гөнаһ та вәгъдә ителмәгән, тыелмаган да, мәҗбүр дә ителмәгән, без беләбез. Без аны ни өчен сибәбез? Ләззәтләнү өчен. Без аны истән безгә рәхәт. Бу рөхсәт ителгән эш. Әгәр дә кеше шул хушбуйны сибә, ләкин шунда ниятли, ләззәтләнү өчен түгел, ул аңа шаңга түгел, бу ирекле эшне шәрәгънә нияте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәтенә иярү. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ирләргә менә хушбуй сөртүне чакырды. Без шуны белеп, шушы гыйлемне белеп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның бу чакырган эше икәнен, тукта, менә сөртим, үзем дә ләззәтләним, Пәйгамбәрнең сөннәтенә иярим дип сөртсәк, бу гыйбадәткә әйләнә. Яки күршеләренә шул ис белән рәхәтлек бирү өчен сөртсә, мондый гамәлләр яхшы саналалар һәм кешегә тагын да югарак дәрәҗәгә ирешергә ярдәм итә. Әгәр дә шул хушбуйны байлык белән мактану яки чит хатынның игътибарын җәлеп итү һәм шундый ниятләр белән сипсә, аның бу эше гөнаһка әйләнә. Күпчелек вакытта бу бүгенге заманда хушбуйны кешеләр шуның өчен сибә. Кайберләре сибә байлыгын күрсәтү өчен. Ягъни нәрсә көзгә яна басып хушбуй сибеп китә, башка кешене җәлеп итү өчен, аны ниндидер хисләрен кузгату өчен, аңа ошау өчен. Менә шушы ният белән шушы начар эшне ниятләп бу гамәлне кылсаң, ирекле шасылда хушбуй сөртү. Бернинди ниятсез үзең өчен ләззәтләнү өчен сиптен, бу вакытта бернинди савап та юк, гөнаһ та юк. Әгәр дә беренчесе Пәйгамбәрнең сөннәтенә иярү нияте белән сөртсәк, бу гыйбадәткә әйләнә дә безне зур савапларга китерә. Әгәр дә начар ниятләп сөртәсен икән бу гамәлне, гамәле шул бик, шулык духины сөртергә. Мәсәлән, көзге каршына идә, көзге духи тора. Бер кеше килде, тукта мәчеткә барам, ире сөртеп китте. Пәйгамбәрнең сөннәтенә муафик булыйм әле, әҗир савапка ирешим дип сөртте шул хушбуйны, шул көзге каршында шул гамәлне кылды, әҗир савапка иреште. Икенче анда башка яхлы, башка начар ният белән сөртеп чыгып китте. Алла сакласын, ул гөнаһка батты. Гамәл бит шул ук, бернинди үзгәреш юк. Димәк, ният сәбәпле үзгәрә икән. Безгә кадәр яшәгән изге кешеләрнең берсе, мин барлык эштә дә билгеле бер ниятне булганын теләр идем. Хәтта сүз ашау, ичү, йоклау һәм бәдрәфкә керү турында барса да дигән. Мәсәлән, кеше ризыкны Аллаһка гыйбадәт кылу өчен тәнен ныгыту нияте белән ашаса, изге балалар табу өчен кылса, булар Аллаһка гыйбадәт кылу санала.
Кыскасы әйткәндә, безгә бер кайчанда бер нинди шартларда да гамәлләребезне әһәмиятсез дип санарга, үзебезне уйларга, үзебезне аның зарарыннан имин дип уйларга ярамый. Ягъни бу иреклеш кенә бит. Моңа җавап бирәсе юк дип алы игътибарсыз кылырга ярамый. Аларның һәрберсе өчен дә кыямәт көнендә җавап бирергә туры киләчәк. Чөнки Аллаһ Тәала сине күзәтеп тора. Ул әйтте, кеше әйткән һәр сүзне дә янында торган йокламаучы сакчы язып бара диде. Инде вагызны йомгаклап әйтәсе килгән сүзем шул, һәр хәлгә гамәл ва гыйбадат һәм дә башка нәрсәләрнең рухы нияттер. Кеше малын урлау нияте белән үз малын алучы кеше гөнаһлы булып, үз малын алу нияте белән кеше малын алучы кеше шәригать күзлегеннән гаепсездер. Менә шу хәле дөрес итеп аңлыйк, мөселман кардәшем, ни хәтле ният бик мөһим. Ният ничек итеп үзгәртә? Мәсәлән, син бер җиргә кирдең, мәсәлән, банкка кирдең дә ди, бер ящикны урладың. Туры килде үзеннән акча. Шулай булырга мөмкин. Кайдыр кирдең дә, караңгыда ялгыш кирдең дә, үзеннең малын апчап киткәнсең. Монда шул турда сүз бара. Икенче көнне карадың, урлагансың, син кеше малын урларга барадың. Ниятең шул иде, гамәл урладың үзеннең малы. Бер кешегә зыян китермәдең. Ягъни гамәлдә гөнаһ юк, үзеннекен алдың бит. Нияте бузык булу сәбәпле сиңа бу гөнаһ языла, кеше малын урлаган. Икенче бер булырга мөмкин, син ялгыш анда бутап алдың, мәсәлән, телефоннарны бутарга була бүген, яки кешенең киемен алыштырып чыгып киттең. Син үзеннекен алу иде нияте. Башкардың начар гамәл, кешенекен урладың, килеп чыга, кешенекен алдың. Гамәле начар, нияте яхшы иде. Шуңа күрә кыямәт көндә Аллаһ Тәала бу гамәл өчен сорамый, ник урладың дип. Кешенекен алгансың, ниятең бөтенләй начарлык түгел иде. Аллаһ Тәала каршына җавап бирәсе булмый. Үзенекен алып, нияте дөрес булса, моның өчен караклык өчен җавап бирәсең. Ният булганнан соң, гамәле кылынган булсын, яки кылынмаган булсын, бәндәләргә савап язылып, әмма ният булмаган гамәлләргә савап юктыр. Рия кирү сәбәпле гамәлгә савап булмый калырга да мөмкин. Мәсәлән, бер фәкыйрь адам ихлас ният белән фәлән кеше кебек бай булсам, шундый хәер эшләр идем, мондый изгелек кылыр идем, яки анда мәчет салдырыр идем инде, байлыгым булса дисә, яки акчам булса да мин фәлән кеше кебек кәеф һәм сафа кылыр идем дисә, әүвәлге сурәттә савап ва соңгысы чирагында гөнаһ йөкләнгән хәлдә, ягъни шул эшләрне эшләгән хөкемендә кабереннән кубарылырга мөмкин. Узын бер кутси хадисә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Кыямәт көнендә хисапка беренче чакырылучы бәндәләрдән берсе шаһид булыр. Һәм аңа бирелгән бөтен нигъмәтләрен әйтеп чыгарлар. Ул аларның бөтенесен дә таныр. Шуннан соң Аллаһ Тәала ул нигъмәтләр белән ничек файдаланганын хакында сорар. Ягъни Аллаһ Тәала әйтер: "Ярар, менә мин сиңа көч-куәт бирдем, шундый физик мөмкинлек бирдем, син таза сәламәт идең", дип нигъмәтләрне әйткәч, Аллаһ Тәала сорар: "Шул нигъмәт белән нишләдең?" Һәм бәндә әйтер: "Мин синең ризалыгың өчен изге көрәшкә бардым, һәм шунда һәлак булдым", дип әйтер. Аллаһ Тәала әйтер: "Син ялганлыйсың. Үзеңне батыр дип әйтсеннәр өчен шул сугышта катнаштың, һәм бәндәләр сине батыр дип атадылар да", дип әйтер. Аннан соң бу кеше хакында әмер бирелер һәм аны йөзе белән җирдән өстерәп җәһәннәмгә алып китәрләр, диде. Ягъни мөселман кардәшләрем, бу хадисның башы ук безне шубхага сала. Уйлап карас, кыямәт көнне менә хисап кылына. Беренче нинди кеше? Иң беренче Аллаһ каршына чакырылачак шаһид кылу. Шаһид сугышында, шушы сугышта катнашып шаһид булган кеше. Бу мөселман. Шундый иң изге эш. Шаһид үлеме белән үлү иң зур, бу Аллаһ Тәала тарафыннан биргән бүләк, һәм кыямәт көндә мондый кешеләрдә бернинди кайгы хәсрәт булмый. Үлгәннән алып, җаны чыкканнан җәннәткә эләккәнче аларның бернинди куркыныч булмый, алар Аллаһның аерым бер дәрәҗәсендә булачаклар. Һәм Аллаһ Тәала беренче гөнаһ кылган кешеләрне башка кешеләрне хисап кылынмый. Менә шушы бүтән кешеләр арасыннан Аллаһ Тәала иң беренче шаһидны чакырачак. Шушындый төркемгә керә туры килгән кешеләрне. Һәм карагыз, гамәле бар. Аллаһ Тәала сорады: "Син нишләдең?" Ул әйтә: "Мин гомер буе сугыштым. Я Раббым, синең ризалыгын өмет итеп, динне тарату өчен гомер буе сугыштым һәм үтерелдем шул елда", дип әйтер. Аллаһ Тәала нәрсә ди? Ялганлыйсың ди. Чөнки Аллаһ Тәала күңелдә белә. Ул сугышка йөргән, гомерен шушы елда багышлаган нәрсә өчен? Аңа кешеләр арасында батыр дигән исемгә ирешү өчен. Кара, ул нинди тақва, ул Аллаһ гомерен Аллаһ юлында сугышып ирде, үтерелде. Аның нияте Аллаһ ризалыгын өмет итеп, Аллаһ башка ният түгел иде, яхшы ният түгел иде. Аллаһ Тәала моны белә. Димәк, гамәл шулук, ул үтерелде, бөтен гамәлдә катнашты, җихад сугышындагы. Аллаһ Тәала гамәлен кабул кылмый, үлемен дә кабул кылмый. Һәм әйтә: "Син аңа ирештең, менә син шуны теләгән идең, сине батыр диделәр, сине мактадылар, кара нинди көчле, нинди саваплы кеше диделәр.
Ләкин Аллаһ нәрсә ди? Җәһәннәмгә бу кешене ди. Ул кешене сөйрәп җәһәннәмгә ыргытырлар диде. Икенче шундый төркем кешеләрне чакырыр Аллаһ Тәгалә булардан соң. Шул туры килгән. Бу галимнәрнең чираты җитәр. Аны шул ук рәвештә бер галимне китерләр, чакырлар һәм бирелгән нигъмәтләр турында исенә төшерерләр. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтер: "Я кулым, мин сиңа менә гыйлем алу мөмкинлеге бирдем, гыйлем бирдем, шундый зиһен бирдем, син шундый галим булдың, гыйлем нигъмәте бирдем", дип Аллаһ Тәгалә сонарда син нишләдең? Менә мин сиңа шуны бирдем, син нишләдең минем өчен? Шунда галим әйтер: "Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен гыйлем алдым һәм кешеләргә гыйлем өйрәттем, Аллаһ ризалыгы өчен Коръән укыдым", дип җавап бирер. Аллаһ Тәгалә әйтер: "Син алдыйсың. Сине галим дип исемләсеннәр өчен ул гыйлемне өйрәндең. Коръәнне сине карый дип атасыннар өчен укыдың һәм сиңа галим карый дип әйттеләр дөньяда яшәгәндә. Сине мактадылар галим дип, улукладылар. Аннан соң ди, аның турында әмер бирелер һәм аны йөзе белән җирдән өстерәп җәһәннәмгә ташлыйлар. Аллаһ Тәгалә муллык һәм төрле бик күп байлыклар биргән бер бай кешене чакырлар аннан соң, өченче итеп. Аңа да бирелгән нигъмәтләрен исенә төшерерләр. Аллаһ Тәгалә әйтер: "Мин сиңа кәсеп бирдем, мөмкинлек бирдем, син зур бай булдың, менә шундый нигъмәтләр бирдем мин сиңа бу тормышта. Син нишләдең?" дип. Бай кеше биргән нигъмәтләрне танын: "Ие, Раббым, син миңа бирдең, мин ул нигъмәтләр белән синең юлында мәчетләр салдым, акчаларымны үзеңнең ризалыгыңны өмет итеп, акчаларны үзең разый була торган юлларга сарыф иттем. Нинди генә шушы акчаларым белән мөмкинлек булган һәр мөмкинлекне файдаланып, кулланып, шушы савап эшләргә тырыштым", дип әйтер ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Син ялганлыйсың. Сине юмарт дип исәпләсеннәр өчен акчаларыңны сарыф иттең һәм бәндәләр сине шулай атадылар да, һәм байны да Аллаһ Тәгаләнең әмер белән йөзе белән җирдән өстерәп җәһәннәмгә ташларлар. Аллаһ Тәгалә безне сакласа иде, бу нәтиҗәләр дөрес булмаган ниятләрнең җимешләридер." Мөселман кардәшләрем, менә инде шушы юлга басабыз. Гамәлләр күп кылабыз, кылырга тырышабыз. Менә бу хадис, бу диннең нигезе. Әгәр дә безне шушы кылган гамәлләребездә ниятләребез дөрес түгел икән, бу гамәлләр нинди генә булса да, нинди генә файда китерсә дә, Аллаһ каршында хисап кылынганда бу безгә гөнаһ булгана китерәчәк, бер нинди файда да бирмәячәк. Шуңа күрә бер гамәлне кылыр алдыннан нияте дөрес булырга тиеш, Аллаһ Тәгалә ризалыгы булырга тиеш. Кайбер вакытта шайтан шушыңа рия кылып гамәлләребезнең бәясен бетерә. Коръән укырга барасың, Аллаһ ризалыгын өмет итеп ниятләп киттең, укыр алдына яхшы итеп укыйм, тырышам, бөтенесе ошасын әле дип ошау нияте керде. Килгәндә Аллаһ ризалыгын да өмет итәсен, ләкин рия да керә, кешеләргә ошавын телисен. Укып бетердең дә Коръәнне, вагаз сөйләдең, кара ничек яхшы сөйләдем, кара ничек әйбәт укыдым. Үтәгәннән соң шайтан рия кыла. Шуңа күрә кайбер галимнәр Коръән укыр алдыннан да ауыз әйтергә тиеш. Монсы Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Шайтаннан сыгынып. Үтәгәннән соң да ауыз әйтеп куярга кирәк диләр, чөнки кайбер вакытта агуз әйттен, сакландың укыганда шайтаннан. Укып бетердең, шайтан соңыннан сиңа рия керде. Кара нинди матур итеп укыдым. Кара ничек тәэсир итте. Синең бөтен укыганны соңыннан рия кертеп шайтан юкка чыгара. Алла сакласын. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, гамәлләребезне кылганда ниятенә игътибарлы булыйк. Чөнки аңлаганыбызча гамәлләребез кабул булачак фақат ниятенә карап. Шуңа күрә гамәл үзе мөһим түгел, нияте мөһим. Бүгенге шушы заманада шулай булырга мөмкин. Кыямәт көнне безгә гамәл дәфтәрләре биргә, әчеп карарбыз да без анда күп гамәлләрне юк тапмаска мөмкин. Һәм үзебез кылмаган гамәлләрне табу аптырага мөмкин. Безнең гөнаһларыбыз булырга мөмкин, без аны кылмадык шикелле. Ләкин ниятләребез сәбәпле менә шушы мөбах гамәлләр гөнаһ булып языла. Син хушбуй сөртеп чыгып киттең, шуңа ошаган бик күп гамәлләр кыласың, ирекле гамәл. Ул сиңа гөнаһ булып язылган. Нәрсә сәбәпле? Ният сәбәпле. Гамәл дәфтәрләребезне танымаска мөмкин. Кылган изгелекләребез юк. Изгелек ягында гөнаһ белән тулган. Нәрсә сәбәпле? Ният сәбәпле. Алла сакласын. Шуңа күрә, я Раббым, ниятләребез дөрес булып, кылган изгелекләребез барысы да изгелек булып, ниятебез сәбәпле кабуллардан булып, аларны кыямәт көндә гамәл дәфтәрләребездә, уң яктан бирелгән гамәл дәфтәрләребездә табып сөенергә насыйп әйләсен. Тормышта гамәлебез әз булса да, ләкин ниятләре дөрес булсын. Шул сәбәпле алар безне бихисап әҗер-савапларга ирештерер.